Тәвәккәл кылу ул шәригатьтә рөхсәт ителгән сәбәпләрне кылып, ышану белән чын-чынлап Аллаһка өметеңне баглау, таяну. Шулай итеп тәвәккәл кылу өч нәрсәдән тора. Беренчесе чын-чынлап Аллаһка таяну, өметләнү. Икенчесе Аллаһ вәгъдәсен һич шиксез үтәячәк икәненә ышану. Муса алейхиссалам үзенең кавмына: "Юк, чынлыкта минем Раббым минем белән һәм ул мине туры юлдан алып барачак" диде. Өченчесе шәригатьтә рөхсәт ителгән сәбәпләр генә куллану. Галимнәр тәвәккәлне өч төргә бүләләр. Беренчесе файда китерүче һәм бәладән арындыручы бар тик Аллаһ кына икәненә инанып, барлык эшләреңне дә Аллаһка тапшыру. Әгәр кеше Аллаһтан кала башкага тәвәккәл кыла икән, бу зур ширк булып санала. Икенчесе мохтаҗлык белән ниндидер тире булган кешегә өметләнү. Монысы кеше ширк була. Мисал өчен, әгәр берәр кешедән сорасаң, син үзеңне, балаларыңны ничек тәэмин итәсең дип, әйтә, хөкүмәт башлыгы бирә ди. Ярар. Ә хөкүмәт башлыгын үлсә нишлисең? Тору урыныннан мәхрүм калам, үләм, югалам ди. Бу мохтаҗлык белән тире кешегә өметләнү. Һәм бу кеше ширк булып тора. Шуңа күрә, әгәр бу кеше хөкүмәт башлыгы бар тик сәбәп кенә, ләкин ризыкландыручы Аллаһ дип әйтә икән, монысы дөрес була. Өченчесе вәкаләт. Мисал өчен машина сатып алуны фәлән кешегә ышандырдым, йөкләдем ди. Менә бу вәкаләт була. Һәм бу рөхсәт ителгән. Шулай ук Аллаһка, соңыннан фәлән кешегә тәвәккәл кылдым дип әйтү дә тыела. Ни өчен соң Аллаһтан кала башка кешеләргә тәвәккәл кылырга ярамый? Чөнки тәвәккәл кылу ул йөрәк гыйбадәте. Ә гыйбадәтне Аллаһтан кала бер кешегә дә багышларга ярамый. Бөек Раббыбыз, әгәр мөэминнәрдән булсагыз, бары тик Аллаһка гына тәвәккәл кылыгыз дип әйтә. Димәк, бер Аллаһка ихласлык белән тәвәккәл кылу иманның шарты булып тора. Шулай ук Раббыбыз әйтә: "Кем Аллаһка тәвәккәл кыла, Аллаһ аңа җитә." Ягъни булды, башка нәрсәгә ул мохтаҗ түгел. Кайбер галимнәр тәвәккәлнең фазилатын аңлар өчен шушы аят җитә диләр. Шуңа күрә Аллаһка тәвәккәл кылган кешегә беркем дә зыян китерә алмаячак. Аллаһ Коръәндә әйтә: "Аларга Нух турында хәбәрне укыды. Менә ул үз кавмына әйтте: Әгәр сезгә минем арагызда булуым, Аллаһның аятларын исегезгә төшерүем авыр булып, миңа зыян китергә теләсәгез, бер Аллаһка гына тәвәккәл кылам. Үзегез һәм Аллаһтан башка гыйбадәт кылган иптәшләрегез белән бергә җыелып, миңа каршы гамәлләрегезне ачыктан-ачык эшләгез һәм моны кичектермәгез." Аллаһның илчесе Нух аларга: "Миңа каршы булган гамәлегездә бөтенегез бергә җыелыгыз, бердәм булыгыз. Шулай ук Аллаһтан кала гыйбадәт кылган иптәшләрегезне дә үзегезгә ярдәмче итеп алып, миңа каршы эшләячәк гамәлегезне яшереп тормагыз, ачыктан-ачык эшләгез" диде. Ягъни мине үтерәсегез килсә, бүген үтерегез, иртәгә калдырмагыз диде. Берәр нәрсә эшли алдылармы алар? Аллаһ белән ант итәм, бер нәрсә дә эшли алмадылар, чөнки Аллаһның илчесе Аллаһка тәвәккәл кылдым диде. Кем Аллаһка тәвәккәл кыла, аңа Аллаһ җитә кала. Ибраһим, Аллаһның аңа салаваты һәм сәламе булсын, утка ыргытылганда әйтте: "Аллаһ миңа җитә кала, ул иң яхшы химаячы, саклаучы" диде. Аллаһ субханаху ва тааля: "Эй ут, Ибраһим өчен салкын һәм имин бул" диде. Шулай ук Пәйгамбәребез дә Ухуд сугышында булган вакыйгалардан соң: "Безгә Аллаһ җитә һәм ул иң яхшы химаячы" диде.